Татар алфавитында ничә хәреф бар икән? Әйдәгез бергә санап карыйбыз. Әйдә саныйк әле. Менә урыс алфавитында дип әйтик инде 33 хәреф бар, име? Һәм шуңа кушабыз үтә әйе. 39. Алсу хәзер ынтыга төшкәнеңдә, хәтер ялашмаса 39 дип беләм. Дөрес. Татар алфавитында ничә хәреф бар икән? 39 хәреф. Дөрес. Татар телендә генә булган хәрефләрне санап карасаң, У, М, Х, һәм Ж. Татар алфавитында ничә хәреф бар икән ул? Күбрәк? 39. Әйе. Ü, C, E, H. Ңа авазы дип әйтик инде. Ул саңгыраумы, әллә яңгыраумы икән ул? Соңгырау инде. Рамайнан улы, ул саңгырауда яңгырауда түгел. Аның үзенең исеме бар булган инде. Рамайның улы дигәндә Раманың ул бер авазы. Саңгыраумы ул, әллә яңгыраумы? Яңгырау. Шундый табышмак сезгә кечкенә генә. Шәһәрләре аның йортсыз, диңгезләре сусыз. Бик җиңел. Шәһәрләре аның. Карта. Шәһәрләре йортсыз, диңгезләре сусыз. Кая булам дибер. Тукта, шәһәрләре йортсыз, диңгезләре сусыз. Белмим, нәрсәсен. Карта. Шәһәрләре. Шәһәрләре йортсыз, диңгезләре сусыз. Димәк, ул нәрсәдер? Аның шәһәрләре дә бар, диңгезләре дә бар, елгалары да бар. Ләкин шәһәрләре йортсыз, диңгезләре сусыз. Карта.